Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ вахидил әхәдил фәрдис самәдил ләзи ләм ялид вә ләм юлад вә ләм якун ләху куфуән әхәд. Әшһәдү ән лә илаһа иллаллаһу вахдәһу лә шәрикә ләһ. Әл-Ганиюш шәрик вәл-Вәзирил мөкаддәсү ганидди вән-ниди әш-Шәмихи вән-Нәзири. Әшһәдү әннә Мөхәммәдән габдүһү вә рәсүлүһүл бәширун нәзиру вәд-даи иләллаһи биизниһи вәс-сираҗул мөнирул ләхмәс-сәли вәс-сәлим. Вә барик галәйһи вә галә алиһи вә асхабихи вә мән табигахум биихсанин илә яумиддин. Әмма бәгъд. Барча мактауларыбыз, шөкер аналарыбыз, барча галәмнәрне юктан бар кылучы һәм дәген тәрбияләп торучы Аллаһы Сүбхәнәһү Хак Тәгаләгә тиешледер. Һәм дәген сөекле пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә, аның әһле бәйтенә, сәхабәләренә, күңелләребезнең иң түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез һәм дәген сәлам-догаларыбыз ирешсә иде. Мөэмин мөселман кардәшләрем, ошбу җомга көннәребез мөбарәк булсын. Аллаһ Субханаһу Тәгалә барчабызга дагын иминлекләр, бәрәкәтле нигъмәтләр насыйп әйләсә иде. Һәм дагын ике җомга арасында вафат булган мөэмин мөселман кардәшләребезгә догаларыбыз ирешсә иде. Һәм дагын ике җомга арасында укылган никахларыбызның Төзекләрдән булса иде һәм дәген яшьләребезгә, аларның күңелләренә Аллаһ Субханаһу Тәгалә өлфәт-мәхәббәт салып, мәхәббәтләрен дәвамлы кылып, аларга игелекле, тәүфикълы, миһербанлы, бәрәкәтле, иманлы балалар насыйп әйләсә иде. Ошбу җомга намазына Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләренә ирешергә ният итеп килгән мөэмин мөселман кардәшләрем, әссәламү галәйкүм. Аллаһы Тәгаләнең сәламе, ике дөньяның рәхмәте һәм дә бәрәкәтле нигъмәтләре барчабызга да булса иде. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтләре белән бүген вәгазебез әдәп турында булыр. Мөэмин мөселман башкалардан әдәплелеге, әхлаклыгы белән аерылып тора. Әдәп ул тәрбиялелек. Хәмдәген яхшы холыклылык, үзеңне тота белү, хәмдәген башкалар белән аралаша белүне аңлата. Әдәп эчке байлык булса да, кешенең кылган гамәлләреннән күренә. Әдәплелеге белән адәм баласы Аллаһы Тәгаләнең башка мәхлукларыннан аерылып тора. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләм еш кына Аллаһы Тәгаләгә итагать итеп, Дога кылган һәм үзенә күркәм әхлак сыйфатлары бизәвен сораган, Әй Аллаһ! Син минем кыяфәтемне күркәм иттең, холкымны да күркәм ит, дигән. Сәхабәләр әдәпкә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнән өйрәнгәннәр һәм дә аннан үрнәк алганнар. Әнәс бине Мәлик разыяллаһу анһу әйткән, Мин Аллаһының Рәсүле саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә ун ел хезмәт кылдым. Бер мәртәбә дә ямьсез сүз сөйләгәнен ишетмәдем. Беркайчан да бу эшне ник болай эшләдең дип әйткәнен күрмәдем, дигән. Ягъни ул инде үзенең өстенә йөкләнгән вазифаны тиешенчә үтәгән һәм дәген инде белмәгәнен, аңламаганын сораган. Һәм дәген инде Әнәс бине Мәлик разиаллаһу анһу дәвам итеп әйтә. Әгәр дә хатыннарның берсе мине гаепли башласа, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрвакытта тагын, Калдырыгыз аны, бу хәл тәкъдирдә язылганга гына булды, дип әйтә иде, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм болай дип тә дога кылган, Әй Аллаһ, начар әхлак сыйфатларыннан Сиңа сыенам, дип. Аллаһ аның догасына җавап итеп Мөэмин сүрәсенең 60 нчы аятендә әйтә, Удгуни әстәҗиб ләкүм, Миңа дога кылыгыз, һәм мин сезгә җавап бирермен, дип. Аллаһы Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә Коръән иңдергән, аның белән тәрбияләгән. Аның нәтиҗәсендә Коръән аның холкына әйләнгән. Һәмдән Коръән тәрбия чарасы булган. Ул бервакытта дагын Ул һәрвакытта дагын Аллаһы юлындагы эшләү эшләү белән шөгыльләнгән, кирәк эшнең барысын да эшләгән. Башкалар эшләр әле дип һәм дә башларга башкаларга тапшырырга да тырышмаган. Үзе алынып эшләгән. Һәрбер эшне дәген. Җыештырасы булса дагын, себерәсе булса дагын, һәм дәген берәр җирне төзәтәсе булса дагын. Иң беренче башлап үзе тотынган. Һәм дәген инде ул бер кешегә дәген тапшырырга ашкынып тормаган эшләрне. Мохтаҗларны ярлыларны ярлылыклары сәбәпле хурламаган. Җитәкчеләрдән кулларында идарә булган өчен генә алардан курыкмаган. Байлардан берәр нәрсә тамыра әле дип, йомакайланып та йөрмәгән һәм дә аларның ишек төпләрендә генә таптамаган. Хәзерге вакытта кайсыберләре мохтаҗлардан тизрәк котылырга тырышалар. Һәм дә инде җитәкчеләрдән алар кулында идарә бит дип, һәм дә аларга ошарга тырышып, алардан аларга һәм дә байлардан нәрсә булса да тамыра әле дип, алар каршында тарелка тотарга тырышалар. Һәм дә инде шуның белән инде Алар каршында үзләренең дәрәҗәләрен күтәрмәкче булып йөрсәләр дә, дәрәҗәләрен төшерәләр. Һәм дә алар белән төрле мәҗлесләрдә катнашып, алар каршында төрле фотосурәтләргә кушып төшеп, шуларны бүтәннәргә күрсәтеп, шуның белән масаеп йөриләр. Әмма ләкин шуның белән ничек итеп түбәнлеккә төшкәнлекләрен Аңламыйлар. Ә мондый очракларда инде, әлбәттә, ул дин турында сөйләшү һәм дә изге гамәлләр кылу читтә кала. Югыйсә бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мохтаҗларны дагын, җитәкчеләрен дәген, байларын да иң беренче чиратта дингә өндәгән. Аларга изге гамәлләр үтәргә чакырган, әҗер-савапларына вәгъдә иткән. Ул бит наданлык хөкем сөргән чүлдә үскән, ярлылыкта яшәгән, һәм дәген ятим булган, һәм дәген сарык көткән, һәм дәген бу сарык көтүе белән үзен хурламаган, хәтта шуның белән ул ничек итеп ризыгын эшләп алганын күрсәткән. Һәм дәген Аллаһ Тәгалә анда нинди мактаулы сыйфатлар тәрбияләү турында сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Миңа тәрбияне Аллаһ үзе бирде, ди. Һәм бу тәрбия нинди күркәм булды, ди. Әгәр кеше үзен иманлы дип саный икән, ул әдәпле, әхлаклы булырга тиеш һәм дә шул әдәпкә, әхлакка омтылырга тиешледер. Кешеләрдәге булган әдәпне тикшерү түгел, иң беренче чиратта үзенең халәтен тикшерергә тиеш. Галим әйткән, әгәр кеше әдәп кагыйдәләрен үтәмәсә, ул Аллаһ Тәгаләнең юлында югары дәрәҗәләргә ирешмәс. Раббысына якын була алмас, чөнки хак мөселманның билгесе әдәп дигән. Кайсыберләребезнең инде белеме бар һәм дә шул белеме белән масаеп әдәпсезлек күрсәтә һәм дә үзендә әдәплелек юк. Ә бит әле гыйлем иң беренче чиратта әдәпкә нигезләнә. Әдәп ул иманлы кешенең иң зур байлыгы, хәзинәсе булып тора. Ул кешене үз чиратында Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә һәм ризалыгына илтә. Танылган әүлияләрнең берсе әйткән, Остазым миңа һәрвакыт ятимнәргә, фәкыйрьләргә, мохтаҗларга, авыруларга хезмәт итәргә кушты, дигән. Аларның йомышларын үтәргә кушты, дигән. Җиде ел буе Аллаһының мәхлукларына хезмәт иттем. Аларга карата әдәпле булырга тырыштым. Һәм шушы әдәп аркасында Аллаһы Тәгалә кальбемне ачты. Мин мәхлукларның Аллаһка ялваруларын ишетә башладым, дигән. Аллаһы Тәгалә ничек итеп бүләкләгән аны? Барча мәхлукларның нәрсә теләгәннәрен һәм дә ничек итеп Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылуларын ишетә башлаган. Әлбәттә инде, мөхтәрәм җәмәгать, әдәпкә ия булыр өчен рухи тәрбия кирәк. Рухи тәрбия бирү һәрбер ата-ананың, укытучының, тәрбияченең, гомуми әйткәндә, өлкән буынның бурычы. Ул киләчәк буынга кергән безнең балабызмы, йә булмаса инде күрше баласымы, аңа аермыйча без һәрберебездәген аларга әдәп тәрбиясен, әхлак тәрбиясен бирергә тиешбез һәм дәген ярдәм итәргә тиешбез. Галимнәр әдәпне берничә төргә бүлгәннәр. Шуның иң беренчесе, Аллаһы Тәгаләгә карата әдәп. Һәм дә пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата әдәп. Һәм дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең варисларына, ягъни галимнәргә һәм дә әүлияләргә карата әдәп. Һәм дә иң соңгысы инде барча мәхлукатка карата әдәп. Аллаһ Тәгаләгә карата әдәплек булган кеше начар гөнаһлы гамәлләрдән ерак була. Үзенең хаталарын, кимчелекләрен төзәтергә тырыша. Ул үзенең яхшылыклары белән алданмый һәм дә мактанмый. Кешедә изге гамәлләр никадәр күп булса да, ничек кенә без үзебездә яхшы гамәлләр күп икәнен күрсәк тәген, алар бит Аллаһтан рәхмәт белән бирелгән. Аллаһтан юмартлык белән бирелгән. Аллаһ Тәгалә безгә күркәм гадәтләрне һәм дә инде изге гамәлләрне кылырга дагын сынар өчен биргән. Без изге гамәлләр кылып нәрсә эшлибез? Һәм дә бу гамәлләр белән без мактанып йөрибезме, масаеп йөрибезме, бүтәннәрне кимсетергә тырышабызмы? Ә булмаса инде үзебезне тәрбиялибезме? Шуңа күрә Аллаһка карата әдәпле булган кеше үз Раббысына һәрвакытта да шөкрана кыла. Изге гамәлләр кыла. Ул Раббысы язган тәкъдиреннән зарланмый. Әгәр аңа бер авырлык килсә, иң беренче чиратта гаепне үзендә эзләячәк һәм дә бүтән кешедә түгел, әгәр дә аңа бер авырлык килсә, я булмаса, үзенең тәкъдиренә зарланып, Аллаһы Тәгаләгә сылтамый. Хурлык, без барычабыз да үзебездән эзләргә тиешбез. Һәм дә бәлки мин Раббым Аллаһка карата әдәпсезлек кылганмын, бәлки мин нәфескә ияргәнмен, дип, һәм дә шайтан чакырган гамәлләр кылганмын дип уйлаячак. Галәмнәр Раббысына әдәпле булган кеше Аллаһның барлык нәрсәсенең хуҗасы икәнен онытмый. Тиешбез. Барча мәхлукатның, барча яхшылыкның, начарлыкның, һәм дә барлыкның, һәм дә юк булачакның әйберләренең барчасы да Аллаһы Тәгалә хуҗасыдыр. Давыд Тай дигән галим сөйләгән, Мин 20 ел буе бөек галим Әбү Хәнифә белән тордым. Шул вакыт эчендә мин бер мәртәбә дә аның кешеләр арасында һәм ялгыз булганда баш киемсез булганын һәм ял итәргә теләсә, беркайчан да аякларын сузып утырганын күрмәдем, дигән. Бервакыт аннан сорадым, ди, Хәзрәт, ни өчен сез үзегез генә булган вакытта тагын аякларыгызны сузып утырмыйсыз, дигән. Ул җавабында әйтте, Һәрвакыт бөтен җирдә Аллаһ Тәгаләгә карата әдәп кагыйдәләрен үтәргә тырышам. Чөнки Аллаһ мине һәрвакытта тагын күреп тора, диде. Кайбер заһидләрдән риваять ителә, Дөреслектә бер заһид әйтте, Мәчеттә һич нәрсәгә таянмадым. Һәм ул мәчетләрдә аягымны сузмадым, янә дөнья сүзен сөйләшмәдем. Ул моны бу эшләрдә аңа иярсеннәр өчен әйтте, ягъни безнең өчен әйтте. Ягъни ошбу заһид үзе кебек булырга, мәчеттә һич нәрсәгә таянмаска, терәлмичә утырырга, утырганда аякларын сузмаска һәм дә мәчеттә бары тик гыйбадәт кенә кылырга, дөнья сүзен калдырырга чакырган. Һәм дә дөнья сүзен сөйләшмәскә кушкан. Мәзхәбебезнең имамы Әбү Хәнифә хәзрәтләре намаз вакытында гына түгел бит, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә карата әдәп йөзеннән һәрвакытта тагын башына киеп йөргән. Һәрвакытта тагын. Намаз вакытында гына түгел, һәм дәген кеше янына чыкканда гына да түгел, хәтта өендә дәген аягын сузып утырмаган. Һәм дәген инде бу аякны сузып утыру әдәпсезлеккә керә икән. Һәм дә шулай ук инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә бит намаз укыганда бер тапкыр гына инде баш киемсез укыган намазын. Анда да гына аның чалмасы юылган булган сәбәбе бу аркасында гына. Чалмасы юеш булган һәм дә шуның белән чалмасын киеп укый алмаган. Ә без күпме без намаз укыганда баш киемнәрен киябез икән? Күпме без кимибез икән? Бу да бит безнең Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең карата әдәплелекне күрсәтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен үтәвебез. Сәхабәләрнең үзләрен мәчеттә тотышларына да сокланырлык җәмәгать. Хәләф ибн Әюбтән риваять ителә, Дөреслектә ул мәчеттә утыра торган булды. Аның янына кол килде һәм аннан бер нәрсә сорады. Хәләф ибн Әюб торды һәм мәчеттән чыкты. Моннан соң ул колга җавап бирде. Аңардан, Ник болай кылдың дип сорадылар. Хәләф ибн Әюб әйтте, Фәлән елдан бирле мәчеттә дөньяның сүзен сөйләмәдем, бу көндә дә сөйләшүне мәкруһ күрдем, дип. Ә без җәмәгать мәчеттә үзебез ничек тотабыз соң? Без инде тик тормас өчен кайсандыр булган тарихи вакыйгаларын сөйли башлыйбыз. Бөтенләй дингә, әхлакка кагылмаган. Һәм дә инде дөнья эшләрен сөйләшә башлыйбыз. Һәм дә инде безнең мәчеткә килгәндә киемебез ни хәлдә? Чистамы ул, пөхтәме ул? Һәм дә инде кайсыберләре мәчеттә намаз укыганда бөгәрләнә һәм дә бозыла дип инде трикодан да килүчеләр бар бит. Трико гына кияләр дәген, инде булмаса, тездән өстән шортик киеп киләләр дә, эссе бит дип, шуның белән намазга басалар. Ә бит гаурә җирләрен каплау без мәҗбүри безгә йөкләтелгән. Һәм дә килгәндә безнең аяк киемнәребез чистамы безнең? Һәм дә аяк киемнәребезне кая куябыз, өс киемнәрен кая куябыз? Һәм дә кергәчтен инде ишек төбенә түгел, эчкәрәк кереп утырсак ничек күркәм булыр иде. Соңынарак килгән үзебезнең мөэмин-мосылман кардәшләребезгә инде урын калдырыр идек. Аларга тагын инде кергәндә үзебезнең аркылы атлап йөрергә сәбәп тудырмас идек. Һәм дәген шулай ук без инде кергәндә инде һәрвакытта тагын намаз вакытында кирәк булмаган һәм дә кирәге чыкмаячак кәрәзле телефоннарыбызны сүндереп куябызмы? Һәм дәген инде шул бит безнең намаз укыганда ул кирәге юк аларның. Без бит әгәр шалтыраса дагын, без аннан сөйләшә алмыйбыз. Чөнки сөйләшергә китсәк, безнең намазыбыз бозыла. Һәм дәген шул телефон шалтырау белән үзебезгә генә түгел, яныбызда басып намаз укучы кардәшебезгә дә комачау итәбез бит. Ул турыда уйлап карыйк әле, җәмәгать. Безнең телефоныбызның сүндерүе үзебезнең күңел тынычлыгы бирсә, ә икенче яктан инде кардәшебезгә дә генә комачаулык тудырмый бит. Сүндерсәк, ә чыкканнарын кабызырга була. Бер вакытта тагын әле намаз укыган вакытта әллә нәрсә булганы юк. Һәм дә мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә безләргә әйтә, чыккан нәрсәне, күктән иңгән нәрсәне һәм дә күккә ашкан нәрсәне белеп тора. Сез кайда гына булсагыз да, Аллаһ сезнең беләндер. Аллаһ кылган гамәлләрегезне күреп тора, дип. Сәхабәләр сөекле пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә карата һәрвакыт әдәпле булганнар. Алар, Без Аллаһның Рәсүле саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең нәсыйхәтләрен тыңлаганда, күңелләребез Раббыбыз Аллаһка һәм Аның пигамбәре Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә карата мәхәббәт һәм әдәп белән тула иде. Әйтерсең лә, башларыбызга кошлар кунган, һәм әгәр без хәрәкәтләнсәк, ул кошлар очып китәр иде, дип. Һәм дәгән без инде килгәчте, мөхтәрәм җәмәгать, үзебез мәчеттә вакытта җомга намазына киләбез. Һәм дәгән җомга намазына килгәчтен без ничек итеп тыңлыйбыз вәгазь, вәгазьне? Хәтта инде атна саен әйтелә торган сүзләр булса да үзебезнең иманыбызны ныгыта торган сүзләр әйтелә бит. Кайсы мәчеткә барсак тагын? Кайсы инде мәҗлескә барсак тагын? Аллаһ Тәгаләнең Коръәннән укыла торган сүзләр булсынмы, я Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләреннән булсынмы, ул сүзләр әйтелә икән, без аны игътибар белән тыңларга тиешбез. Һәм дәген ничек алар әйткән, ничек итеп Алла Тәгалә кушкан, шулай итеп кабул итәргә тиешлебез. Сәхабәләр Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сорау бирергә дәген һәм дә аның күзләренә туры карарга да оялганнар. Аның янында даими булган сәхабәләр дә аңа карата әдәп саклап, аның күзләренә ачык итеп, озак итеп карый алмаганнар, аны хөрмәт ит. Әмр ибн Гас, Аллаһ аннан разый булсын, сөйләве буенча, ул озак вакыт Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләм янында яшәсә дә, аны бик хөрмәт иткәнгә һәм оялганга күрә, башын күтәреп йөзенә озак вакыт карый алмаган һәм дәген аның йөзен тәфсирләп бирә алмаган. Менә уйлап карагыз әле, мөхтәрәм җәмәгать, озак кына вакыт аның белән янәшәсендә яшәп тәген ен тәфсирләп бирә алмаган. Ә без ничек итеп тәфсирләп бирәбез үзебезнең галимнәребезне? Ничек итеп имамнарны тәфсирләп бирә алабыз? Һәм дә ничек итеп без галимнәребезне хөрмәт итәбез, шунда тагын карарга кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә пигамбәребезнең исемнәрен пигамбәрләрнең исемнәре белән эндәшә. Ә соңгы пигамбәргә, Я Мөхәммәд, я Нәби, я Рәсулуллаһ дип эндәште. Бер-берегезне чакырган кебек, пигамбәрне дә шулай чакырмагыз, Я Рәсулуллаһ, я Нәби, Нәбиаллаһ дип дәшегез. Дөреслектә Аллаһ белде сезләрдән рөхсәт сорамыйча, бер-берсенә яшеренеп, Рәсулуллаһ мәҗлесеннән чыгып китүчеләрне. Йә хандак казыганда, рөхсәтсез ташлап китә иделәр, алар монафикълардыр. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең әмерләренә каршылык күрсәткән кешеләр саклансыннар, дөньяда аларга бәла-каза килүдән яки ахирәттә рәнҗетүче газап тотудан, ди Аллаһы Тәгалә безләргә әйтә. Ягъни Аллаһы Тәгалә әйтә, Минем Рәсүлем, ди, Нәбием, ди, һәм дәген шулай итеп эндәшегез, ди, һәм дәген инде аның әмерләрен тыңлагыз, ди, ягъни аның сөннәтләрен үтәгез, ди. Аның сөннәтләрен үтәмәүче кешеләр саклансыннар, ди, тиздән аларга газап килер, ди. Ошбу аять иңгәнче кешеләр Аллаһның Рәсүле саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә, Йә Мөхәммәд! Йә Әбул Касыйм дип эндәшәләр иде. Аллаһы Тәгалә аның дәрәҗәсен күтәрер өчен алай дип эндәшергә тыйды. Шуннан соң кешеләр пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Йә Нәби, йә Рәсүл дип эндәшә башлаганнар. Һәм дә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Мөэминнең зирәклегеннән куркыгыз, чөнки ул Аллаһның нуры белән карый. Чын галимнәр безгә инде Аллаһы Тәгаләнең хак динен аңлаталар һәм дәген гыйлем өйрәтәләр. Без аларның өйрәткәннәрен кабул итергә тиешбез. Һәм дәген инде аларның әйткәннәрен кимчелек эзләү түгел, ә үтәү белән аларның әдәпле булырга тиешбез. Алар турында хәдис шәрифтә әйтелгән бит, Аллаһы Тәгаләнең илчесе Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Галимнәр, пәйгамбәрләрнең варислары дип, ягъни аларның эшләрен дәвам итүчеләр дип. Шулай булгачтын без каян алырга тиешбез белемне? Интернеттанмы? Я булмаса инде каядыр сөйләнгән бер календарданмы? Я булмаса инде без берәр сектага ияреп алырга тиешме? Һәм дә шуңа күрә без иң беренче каян алганыбызны гыйлемебезне карарга тиешбез. Һәм дә шулай ук безнең инде кайсы берәүләр әйтә, берәр кимчелеге килеп чыкса, менә бит гарәпләр шулай әйтәләр ди, менә бит Урта Азия халкы шулай әйтә дип. Безнең өчен, мөхтәрәм җәмәгать, интернет та үрнәк түгел. Гарәпләр дә үрнәк түгел, һәм дә Урта Азия халкы да үрнәк түгел. Безнең өчен иң беренче мөселман өчен үрнәк ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аллаһы Тәгалә аны безгә пәйгамбәр итеп җибәрде. Һәм дә гарәпләрне түгел, безгә җибәрде пәйгамбәр итеп Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмне. Һәм дә әдәплелек буенча да без аннан үрнәк алырга тиешбез. Әгәр кеше Аллаһы Тәгаләгә карата, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә карата һәм дә инде пәйгамбәрләрнең варисы булган галимнәргә карата әдәпле була икән, бу барча мәхлукларга карата әдәпле була. Чөнки әдәп бер яклы гына булмый. Раббыбыз Аллаһ Субхана Тәгалә барчабызга дагын әдәпле һәм дә әхлаклы булып яшәргә насыйп әйләсә иде. Һәм дә һәрберебезгә дәген Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен үтәп яшәргә, Аның тугры колларыннан булып яшәргә хәерле файдалы гыйлемнәр насыйп әйләсә иде. Гыйбадаллах узик ва нәфси биттәкъваллах. Инналлаһа мәгәлләзинә иттәкау вәлләзинә хум мухсинун. Баракаллаху وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وأتوب إلى الله أيها المؤمنين لعلكم تفلحون سميع الدعاء.